Гәрәй Рәхим балачагы турында. Әйе, без сугыш балалары. Әлбәттә, безнең бәләкәй чаклар бик авырлыкларда үткән, ләкин мин 41 елны туган адәм баласы үзенең яшәвен 3 яшь ярымнан 4 яшьтән генә хәтерли, диләр. Галимнәр шулай әйткәннәр. Димәк, инде миңа сугышның урталарында, сугыш беткән елларда гына мин хәтерлим. Чыннан да бул шулай. Бик авыр булды яшәү, тормыш бик авыр булды. Әни безне 3 баланы үстерде. Аллага шөкер, әтиебез сугыштан исән кайтты 46 елда. Һәм мин мәктәптә укыган вакытта инде минем борынга шигырь исе кергән иде. Мин, мәсәлән, авылдагы китапханәдәге бөтен китапны укып бетердем укыган вакытта. Бер китап та калмады. Шуннан сорый идем китапханәчедән: "Яңа китапны мин укыйсым килә тагын, каян алыйм?" дип. Бу әйтә: "Минем китапханәдә инде бетте китаплар, син укымаган китаплар. Менә күрше авыллардагы китапханәләргә бар да, безнең китапханәдә булмаган китаплар бардыр анда. Шуларны алып укыдып, мин күрше авыллардагы китапханәләрдән китап алып укыйдым. Чөнки әдәбиятка минем омтылышым шул кадәр көчле иде. Һәм шул мәктәпне тәмамлауга мин үзем китапханәче булып эшли башладым. Мин гомеремнең бөтен гомеремне бары тик әдәбиятка гына багышладым. Бары тик әдәбиятка һәм китапларга гына багышладым. Бүген дә мин шушы фикеремдә калам. Инде шигырь яза башлау заманнарына килеп җитсәк, мин шул кадәр романтик идем. Тормышны шул кадәр матур итеп күрә идем һәм ашкынып яши идем. Менә шул яшьрәк чакта язган бер шигырь бар минем. Мин агач ат белән гел бергә дигән. Мин бит җирдә яңа кеше әле. Мин нарасый әле, мин бала, мин агач ат итеп атланырга, әзер әле фаны дөньяга. Һәм чабарга тормыш урамыннан, кыңгыраулар гына чыңлатып, гомер буе шулай, ялан аяк, элдерергә бу җир буйлатып. Әнкәй кушкан бөтен йомышларны онытып, мин шушы атымда ташланырга әзер бу дөньяның зур шау-шулар купкан чатына. Мин әзермен әле кайгыларга, тик сызгырып кына үтәргә. Тизгенемә берәр кул сузылса, камчы сызып, узып китәргә. Мин бит җирдә яңа кеше әле. Мин агач ат белән гел бергә. Мин ашкынам тизрәк кешеләргә, кыңгыраулар чыңгы илтергә. Ләкин гомер үтә-үтә бу хисләр, бу уйлар үзгәрә инде, заман белән бергә үзгәрә. Мин авылдан, менә шушы агач атка атланып йөргән авылдан турыдан-туры килеп кердем Казанга, университетка. Бу минем өчен тормышның бик зур үзгәреше иде. Казан гөрләп тора. Казанда язучылар, әдәбият, сәясәт гөрләп тора һәм ул бик күп төрле. Мин 1962 елда килеп укый башладым университетта һәм каядыр инде 3-4 курсларда мин инде республика күләмендәге матбугатта шигырьләр язарлык дәрәҗәгә килеп җиттем һәм язучылар белән бик нык аралаша башладым. Ул вакытта язучыларның, өлкән буын язучыларның да әле үзара аралашуларында бик зур катлаулыклар бар иде. Ни өчен? Ни өчен дигәндә, әле яңа гына, күптән түгел генә Сталин чоры үткән һәм безнең бик шәп язучыларыбыз төрмәләрдән кайта башладылар. Хәсән ага Туфан да кайтты, башкалар да кайтты. Һәм алар төрмәдән кайтканнан соң шундый язучылар арасында чышын-пышын гына сөйләшүләр дә башланды. Нишләп утырган, кем утырткан, кем аларны, Хәсән Туфанны яратмаган, язучылар арасында бардыр инде алар дигән шундый әйберләр бар иде. Һәм шушы катлаулы вазгыять бер шигырь язарга этәрде мине. Вәгъдә дип атала. Ул шигырьне бик күпләр укыдылар, Казанларында басылды. Ул җәмәгатьчелектә бик әйбәт кабул ителде. Ләкин ул гади гына шигырь түгел. Вәгъдә. Йөрәкләр турында язасы бар әле. Атылган йөрәкләр, ватылган йөрәкләр, сатылган йөрәкләр турында. Атылган йөрәкләр күптәннән кабердә. Сатылган йөрәкләр исәннәр хәзердә.
Йөрәкләр турында язасы бар әле. Сафланган йөрәкләр, тапланган йөрәкләр, тапталган йөрәкләр турында. Бит әле кайдадыр сафланган йөрәкләр таптала, тапланган йөрәкләр аклана. Йөрәкләр турында язасы бар әле. Арыган йөрәкләр, ярсыган йөрәкләр, арыслан йөрәкләр турында. Вакыт ул рәхимсез. Арыслан йөрәкләр арыйлар, арыган йөрәкләр ярсымый. Йөрәкләр турында язасы бар әле. Һәм исән йөрәкләр, һәм үлгән йөрәкләр, һәм сүнгән йөрәкләр турында. Мин беләм, бер исән йөрәкнең күптәннән сүнгәнен, бер үлгән йөрәкнең һаман да сүнмәвен. Йөрәкләр турында язасы бар әле. Йөрәкләр турында, йөрәкләр турында. Менә шундый шигырь. Мин үзем Керәшен малае. Безнең авыл Федотовка исемле Керәшеннәр, Керәшен арасында үстем, Керәшен мохитында һәм Керәшеннәрнең борынгыдан килгән, төркиләрдән килгән теле, җыры, моңнары, кием салымнары, аларның яшәү рәвеше, шулар арасында мин инде өлгергән кешегә әйләндем. Һәм алар мәңге миндә онытылмыйлар. Минем паспорт буенча исемем Родионов Григорий Васильевич. Шушылай дип мин шигырьләр яза башладым. Беренче шигырьләрем безнең район газетасында Григорий Родионов дигән исем белән басылып чыктылар. Һәм безнең район газетасы каршында Шамил Бикчурин дигән бик шәп язучы оештырган әдәби түгәрәк бар иде, яшьләр түгәрәге. Шушында йөри башладым. Шигырьләрем басыла. Шамил абый минем шигырьләрне бик ярата иде. Бер вакытны Татарстан Язучылар союзының Лениногорский районда, минем районда, яшь язучыларның республика киңәшмәсе оештырылды. Моны гел оештыралар иде. Ул Татарстанның төрле районнарыннан җыелган яшь язучыларның әсәрләрен бик билгеле безнең классик язучыларыбыз укып чыгып киңәшләр бирәләр һәм яшьләрне әдәбиятка тарталар иде. Анда берничә районнан җыелган яшь язучылар бар иде, берничә төркем булдылар яшь язучылар. Һәр төркемгә билгеләнә иде җитәкче өлкән язучылардан. Мин эләктем Сибгат Хаким белән Хәсән Туфан җитәклегән төркемгә. Алар минем шигырьләремне укыдылар, икесе дә әйбәт дип әйттеләр, яхшы, киләчәк бар дип әйттеләр. Һәм шушы конференция биткәннән соң Хәсән ага Туфан мине аулаграк бер кешеләр йөрми торганга бер пычакка чакырып алды. Минем синең белән сөйләшәсем бар ди. Мин инде кая әле шул яшь малай Хәсән Туфан кебек кеше мине чакыргач, мин бөтенләй югалып калдым анда. Шуннан бу миңа әйтә: "Энем ди, синең ди шигырьләрең әйбәт ди, синең киләчәгең бар ди. Син ди шигъриятта ди үсеп китәргә мөмкинлегең бар ди. Әле ди синең шигырьләрең республика матбугатында да басылыр ди. Һәм бер мәллек китабың да чыгар әле синең ди, буңарга өмет бар ди. Ләкин минем сиңа бер киңәшем бар ди. Менә ди синең ди китабың чыга башласа ди, китапның тышында ди аның авторы Григорий Родионов булыр ди. Ләкин безнең татар укучысы бундай фамилиягә язучыларның авторлыгына күнеккән түгел ди. Алар ди, укучылар ди, синең бу китабыңны Григорий Родионов дигән урыс язучысыннан тәрҗемә дип аңларга мөмкиннәр ди. Ләкин ул тәрҗемә шигыре белән үзең язган шигырь бер түгел ул ди. Син ди үзең язган әйберне ди үзеңнеке итеп саныйсың килсә ди, шушы безнең татар укучысы, татарча китаплар укучылар, аларга аңлашылырлырак, күңелләренә якынрак бер исем кирәк сиңа ди. Шул турыда уйла әле ди. Ул миңа әйтмәде, шушы исемне инде, шушынды киңәш бирде дә, мин бераз ачуым да килеп китте инде, үземнең исемне үзгәртергә. Бу бит инде әти-әни биргән исем. Шуннан соң Birazdan uyladım da şundan da Mehtab Hasan ağanın kengәше dürüstür дип уйладым. Һәм үземнең Григорий Родионов дигән исемемнең баш хәрефләрен генә алып, Григорийга гәрә дип куйдым. Рахим Родионов. Шушындый үземә исем алдым. Мин бары тик псевдоним генә алдым. Псевдоним алу дөнья әдәбиятында бөтен җирдә киң таралган әйбер. Шушы псевдоним белән язам мин. Керәшендәге тел, ул бит гарәп фарсы теле белән шуарланмаган Керәшен теле, чөнки ул ислам динендә түгел. Христиан динендә булса да ул рус теле аңар тәэсир итмәгән, чөнки Керәшеннәр русча бик начар беләләр. Шуңа күрә бездәге тел
ул борынгы төрки телне саклап калган, татарның борынгы телен саклап калган тел ул. Һәм мин инде әлбәттә үземнең керәшеннәремне бик яратам. Мин бик шаккаттым, мәктәптә укыганда ук инде безнең классик язучыбыз Яков Емельянов бар иде. Ул антологияләргә дә кергән, ниләргә дә кергән. Мин аның иҗатын да өйрәндем, һәм шигырьләрен укып шаккаттым. Анда гарәф теле юк бөтенләй. Нәкъ үзебезчә генә. Безнең Федотовка авылы бик борынгы авыл. Аның беренче мәртәбә исеме язмаларда 1748 елда Россиядәге перепись вакытында язылган. Ләкин анда ул Федотовка дип язылмаган, анда ул Аналыкова дип язылган. Шуңа күрә безнең тирә күрше татар авылларында безне бүгенге көнгә кадәр Аналык авылы дип йөртәләр. Аналыкова бит инде 1748 елда иде бар перепистә. Аның беренче язылган язма чыганакларда. Ә мин тикшерә аңладым. Урыслар Аналыкова дип язалар, шуны аналык дип алганнар безнекеләр. Ни өчен? Чөнки татарчада, мәсәлән, кайын күп үскән урманны кайынлык диләр. Камыш күп булган җирне камышлык диләр. Монда аналар күп булган безнең авылда. Аналык, ана авылы булган ул. Мин хәзердә шулай күз алдына китерәм. Ул шул кадәр матур, табигатьнең матур урынында урнашкан. Тирә-якта урманнар, урманда коточкыч зур имәннәр үскән. Хәзер алар беткән инде. Менә мин туган елны 1941 елны безнең якларда бик каты кыш көне салкынлык булган. Коточкыч салкынлык. Имән агачлары салкынга түзмиләр. Каты агачлар салкынга түзмиләр. Имән дә түзми, чикләвек тә түзми. Алар курыйлар. Бик каты салкында, салкын тия аларга. Безнең имәнлек дигән урман булган. Ул андагы имәннәр коточкыч калын булганнар, ләкин шушы салкын тиеп алар харап булганнар. Һәм аларны кипкәшенде утынга яки капка баганасына дип кисеп алганнар. Кисеп алгач төбе кала бит әле аның. Мин малай чакта беләм, малайлар белән шул урманга менә идек. Ул теге төпне озынрак кискәннәр алар. Шул төпкә 2-3 малай кылачыбызны җәеп тота торган идек. Менә шундый калын урман булган, имәннәр булганнар. Һәм мин шушы имәннәргә багышлап шигырь яздым, туган як имәннәренә. Бит алар һаман мине көткән. Иңнәренә күзне ябынып, сагнуларын сары яфрак иткән, имәннәргә йөрим табынып. Берәм башым иеп узам. Исән саумы, эй, имән агай? Таныйсыңмы? Мин бит сезнең белән бергә балигъ булган бер малай. Сезнең хәлне белер өчен монда минем яшьтәшләрем кайтамы? Тазамы сез? Әле тамырларда тагын 100 яшәрлек хут бармы? Һаман әле безнең керәшеннәр балта тотып килгәч биргә, ай-һай шәбисәләр, кызганыч дип кисми китәләрме кирегә? Көйегез һаман шул ук сезнең, гүлдисез горур, ирләрчә, кайсы гасырларга барасыз сез, кара урман дигән көйләрдә. Мин бит сезне бик сагынып кайттым. Мин шушы җирнең баласы, имәннәрем, сезнең яшәештән килә минем өлге аласым. Балалар иҗаты ул гаҗәеп үзенчәлекле, специфик бер жанр. Анда балалар өчен язу өчен һәр авторның күңелендә, эчендә сабыйлык, нарасыйлык һәм гадилек ятарга тиеш. Һәм шул ук вакытта дөньяга гаять зур соклану булырга тиеш. Булар һәр кемнең күңелендә була алмый. Әйтик, өлкәннәр өчен генә яза торган шагыйрьләрдә бу булмаска да мөмкин, бөтенләй. Андый шагыйрьләр бездә күп, балалар өчен бөтенләй язмаган шагыйрьләр. Ләкин мин үземнең күңелемдә ул әйберне күпмедер сизәм. Шулай да мин үзем балалар өчен күп язучы, балалар шагыйре дип, балалар өчен язган чын шагыйрь дип санамыйм мин үземне. Күңелемдә менә шушы хисләр килеп туган чакларда гына язам, һәм ул яшь булмый. Шуңа күрә минем балалар өчен язган шигырьләрем артык ук күп түгел. Ләкин бар язылганы саф күңелдән чыккан дип әйтәм. Гәрәй Рәхим мәхәббәт турында. Зур мәхәббәт ул әлбәттә яшьлектә мәхәббәткә син үзеңнең әзер булып өлгереп җиткәч булган мәхәббәт иң матуры дип саныйм мин.
Һәм мин бүгенге көнгә кадәр мәхәббәт турында язам, күп яздым мин мәхәббәт турында. Ләкин мин үзем мәхәббәткә баш аягым белән бирелгән һәм шул мәхәббәткә мин тугры калам. Мәхәббәттә мин бик тугры кеше. Гәрчә минем инде булай төрле вакытлар булса да, мәхәббәтемә мин эчтән тугры һәм бөтен язылган шигырьләрем бары тик бер мәхәббәткә генә багышланган. Менә шуннан бер-ике генә шигырь укып китәм сезгә. Мәхәббәт турында гомумән берсе. 10 бармак дип атала. Ике кулга 10 бармак. Мәхәббәт кадерле безгә. 10 бармакка бер балдак. 10 бармакта күпме хаклык. 10 бармакта күпме шатлык. 10 бармак 10 кыяк камыш. 10 бармак 10 төсле сагыш. 10 бармак 10 телле учак. 10 бармак 10 яклы пычак. 10 бармак 10 чуклы камчы. 10 бармак 10 шатлы кайчы. Ике кулга 10 бармак. Кемгә бармак, кемгә кармак, кемгә камыш, кемгә сагыш, кемгә учак, кемгә пычак, кемгә камчы, кемгә кайчы. Дөнья өчен бар да яхшы. 10 бармак табар хаклыкны. 10 бармак табар шатлыкны. Ике кулга 10 бармак. Ә мәхәббәт кадерле шул. 10 бармакка бер балдак. Бу яшьрәк чакта язылган монсы. Менә хәзер соңгы вакыттарак язган бер шигыремне укыйм. Кысмыр кысыр дип атала. Мин сине уйламаган көн кысмыр көн булыр иде. Син төшемә кермәгән төн кысыр төн булыр иде. Көннәрем дә, төннәрем дә синең белән уртак үтә күптәннән. Ә бит без күрешмәгәнгә ярты гасыр, аннан артык гомеркәйләр үткәннәр. Нигә кайтамсың ул чакка? Еллар, киртәләр үтеп, гел син чакыргандай тоям. Шул киртәләрне сүтеп без ашкынышып яшибез. Бу халәткә килгәнбез бит 18дә яшьлибез. Менә инде 70 яшьлек гомер җебен сүтәбез. Бисен Ходай, 80гә дә, 90га да җитәрбез. Тик мен һаман сине уйламаган көнне кысмыр көн бу диярмен. Син төшкә кермәгән төнне кысыр төн бу диярмен. Гәрәй Рәхим романтика турында. Романтика кешенең күңелендә катлаулы бер хис ул. Һәм ул гомер буена дәвам итә. Яшь чакта ул бөтенләй икенче төрлерәк була, өлкәнәя төшкәч бүтән төрлегә әйләнә. Менә романтика дигән бер шигырь. Күкләр мине никтер аңламады. Нык алдады зәңгәр романтикам. Мәңге бетмәс дип ышанган гомер булып чыкты бары сыңар тотым. Боз түбәле серле пиклар булды яшьлектәге чиксез хыялымда. Тик гомергә авыл башындагы нәни бер тау карап торды миңа. Мавыгылды океаннар белән, мин тайфуннар кичкән батыр имеш. Гомер буе ләкин битем юды бакча артындагы нәни инеш. Тропиклар белән исәрләндем, телләремдә булды джунгли. Үзем йөрдем һаман әрәмәдә, шумырт исләренә җилли. Чарльстоннар, роклар, джазларны шәшрәп чыгып якладым мин. Тик артымнан гел озата килде мине тик мин иткән бала Мишкин. Байтак модный исемнәрне укып, бөеклек бит шушы диеп тукып, күпме йөрдем. Әмма туганнарым булды Тукай, Сәйдәш, туфаннарым. Шигырь ничек языла? Шигырь язарга бары тик аулакта гына язып була. Шигырьне кешеләр белән сөйләшеп утырып, телевизор карап язып булмый. Ләкин минем бер үзем калгач кына яза торган гадәт бар инде, әлбәттә. Ләкин менә кайчакта машинада йөрим, ерак юлга чыгасың, бер үзең руль артында уйланасың. Шушы машинада мин үземне аулак итеп сизә башлыйм да, бер мәлне юлда барганда башка шигырь юллары килеп төшә.
тиз генә машинаны туктатам да, блогтан талма шуны язып куям да, тагын юлга чыгам. Менә шул аулаклыкны яратудан язылган бер шигырь. Аулак. Ни өчендер мин гомерем буе аулак почмакларны яраттым. Аулак урамнарда, урманнарда аулак хисләремә җан аттым. Аулак өйләр, аулак тугайларда аулаклыкка тәмам өйрәндем. Мин шигырьдә яклым аулак фикер, аулак сурәт, аулак ям тәмен. Иксез-сиксез дәртле мәхәббәттәй мин омтылам һаман аулакка. Шул аулакта бүтән теләгемне, дәртләремне үтәп калмакка. Аулак үннәр кызыктыра мине. Күңелләрнең аулак пишмагы, аулак кыдга, аулак материклар, галәмдәге аулак җир шары. Аулак кояш, аулак ай, йолдызлар, аулак Марс, аулак Венера. Мин алардан аулаграк бугай, фикри япа-ялгыз мин торам. Аулаклыкның бөеклеген тоеп, аулак татар өчен көрәшәм. Гәрчә аулак кына бу җиһанда, мин ни бары аулак көрәшен. Гомеркаем, мине ташлама син. Бу минем бер аулак табыну, узын гомер, сирәк бәхет бит ул. Ул аулакта йолдыз кабыну. Гомумән тормышның агышы белән кызыксынасың, фәлсәфәсе белән кызыксынасың. Тормыш бик катлаулы бер. Сәгать тавышы. Монда минем эпиграфлар бар. Сәгать килт итә. Рөстәм Мингалиевның шундый сүзләре бар. Һәм Разил Вәлиевнең иске сәгать дөрес йөри дигән. Сәгать битендә безнең гомерне сан итеп ана бер. Шушы гомер турында уйланып язылган шигырь. Килт итеп миңа төннәрен хәбәрен сала сәгать тавышы. Бигрәк тә моңлы, шымлы хәбәр бу. Сәгать тавышы, гомер агышы. Төндә уянып, тыңлап ятканда, килт иткән сәгать тавышын, күз алларыннан кичерәсең син, илләр язмышын, ирләр язмышын. Сәгать тавышын ишетә алсаң, син әле җирдә яшисең димәк. Шырлар, заманнар, тарих күгендә бер яшен булып, яшнисең димәк. Килт иткән сәгать тавышы илаһи көчкә ия тавыш бу. Бу мәңгелеккә орынып үтү, күкләрнең үзе белән кавышу. Сәгать тавышын тыңлап ятам мин, дөньяга килгән кебек мәңгегә. Тик гомер җибем өзелеп китәр, аның килт иткән җирендә генә. Аның килт иткән җирендә генә. Бу мизгелне беләсе килә. Гомерем күпме диеп сорасам, килт дия, көт дия. Хәзер шулай ук узын гомернең вакытын уйлап язган шигырь. Әгәр-мәгәр дип атала. Белер идем мин нишләргә, бу гомерне өр-яңадан кайтарып булса әгәр. Һәр тумыш көнне мәгәр, бу гомерне өр-яңадан кайтарып булса әгәр. Менә бит инде гомер үткән саен, әлбәттә, тормыш турында ныграк уйландыла. Ялган дигән бер шигырь яздым күптән түгел генә. Класлары кылынган, аласылары алган. Югалтасылар югалган, алмастайлары калган. Дәһшәтле гомер җилкәгә күтәрмәстәй йөк салган. Буласылары булынган, булмыслары сынган. Гомер лепкәсендә җилдә җилферди аппак кылган. Без бу җирдә ни кылган? Язмыштан узмыш узылган. Гомер туннары тузган. Теге шалдылы карт кыртка кил диеп кулын сузган. Янәсе гомер узган. Күзеңдә бары тузан. Кызганмасаң мыскыллап көл, кызгансаң әйдә кызган. Узасы еллар узган. Тик алда нинди ызан. Күр, алда яшел ызан. Быжылдап ұша быжан, чәчәкләр башын сузган. Кырмыскалар юл алган. Тәкәрлек шаба алдан. Яңа туган бузау юлга кайнар тәбикмәк салган.
Һавада ул тәбикмәкнең татлы исе дә калган. Гомер үтте дигән сүзләр ялган сүз, дуслар. Ялган, ялган сүз, ялган, ялган.